Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban ham muhabbat iyasi bo'lgan Allah ismi bilan ixtiboringizga butun dunyo tatarlari kongressining Boshqirdiston vakilligi ham Boshqirdiston tatarlari milliy madaniyat avtonomiyasining buyuk islom ta'limotine bag'ishlangan diniy ijtimoiy programmamizning bugungi chiqarilishini taqdim etamiz. Rabbim hikmat bilan osh ko'nglimni, xalqim anglasin so'zimni deb duolar qilmoqdamiz. Ufabosh qalbimizning ma'naviy havosida taqda bir go'zal voqea, taqda bir milliy bolalar tarbiyalash o'zagi ochilishi jonlarimizga rohat, tanlarimizga sihat, yuraklarimizga ilhom bersin edi deymiz. Kelajakning butun shashaklari bugun qo'limizda tutgan irliqlarning ishindadir. Ayyi naq shulay savilarimiz, bolalarimiz, ular kelajakning injeneriyasi, kelajakning arxitektorlari. Yer yuzida yashov bizning asl maqsadida shuldir. Ul oltin nasllarimizni tarbiyalash ham ularga butun bo'lgan fazilatlarimizni bag'ishlaudir. Bu jihatdan naq shoirlarimiz aytgancha, xiyol nindi lazzatli sin deyilgan. Bu jihatdan Gulfina G'aliyullina o'z fikrlarini ana shulay bayon etadi. Men Ufa shaharine dekabr oyına ko'shindim. Әлеге балалар үзәген ашу нияты белән мине Уфага дусларым Шарипов Азат һәм Шарипова Регина чакырды. Аларның малайлары үсеп бара иде. Шуңа күрә алар татар башкорт балалар үзәген ачырга ниятләделәр. Һәм мин Казанда берничә татар бакчаларында эшләгән аркасында минем бу өлкәдә тәҗрибәм бар. Шуңа күрә мин мондый мөмкинчелектән баш тартмадым. Уфага күчендем. Әлеге балачак балалар үзәгенең төп максаты ул әдәпле, әхлаклы балаларны тәрбияләп, киләчәктә үз илен, үз халкын әйдәп баручы шәхесләрне үстерү. Балачак балалар үзәгенең өстенлекләре бар берничә. Аларны санап китим. Ул беренче татар-башкорт телендә аралашу, сөйләшү балалар белән, ягъни тәрбиячеләр, апалар балалар белән татарча һәм башкача гына сөйләшә. Төркемнәр безнең кичкенә 10-12 баладан тора һәм һәрбер төркемдә бер тәрбияче булышучысы яки нянечка бар. Аның берсе татарча сөйләшә балалар белән, берсе башкача сөйләшә. Киләсе өстенлек ул балаларга көненә 5 тапкыр глютенсыз, хәләл һәм шикәре шикләнгән ризык бирү, натураль шикәр җиләк-җимешләрдә һәм компотта бар. Балачак балалар үзәге Уфа шәһәренең үзәгендә Якутов исемендәге парк янында урнашкан. Үзәкнең бөтен мебель җиһазлары югары сыйфатлы агачтан ясалган. Балачак балалар үзәгендә 2 төркем бар, кичкенә һәм зурлар. Һәр көне безнең дәресләр алып барыла. Әйләнә-тирә сөйләм үстерү, изо, әвәләү, инглиз теле, гарәп теле, өстәл уеннары, милли уеннар алып барыла. Безнең үзәктә шулай ук нейропсихолог эшли, ул тәрбиячеләргә балалар ничек эшләргә икәнен булышып бара. Бүгенге көндә балаларны кабул итү дәвам ителә. Уфа шәһәренең бүтән үзәкләр белән чагыштырганда безнең бәяләр түбәнрәк. Бөтен балаларны чакырабыз безгә, әти-әниләрне экскурсиягә килергә чакырабыз. Рәхим итегез. Ana шулай сабыйларыбыз кычкырып көләләр дә һәм үксеп елап та алалар. Demek Ufabosh qalbimizda, tuğan tilimizda tarbiyalangан tağda bir үзәк paydo bo'ldi. Naq shoir aytgancha, tuğan til tamli til, tuğan til tatlı til. Tamli deb tilingni yutma, tuğan tilingni unutma. Jil ifa ağlavatın kita. Jil Tına, asır, ısı. Bik konuyla söyleşip, şırlaşıp, dağırlaşıp, in birinci mertebe Жылдык без мәктәпкә. Өйләребезгә ям, ашларыбызга тәм,
Yüreklerimizge ilham bergen gün ul 1 sentyabr. Ata-analары балаларын жетекләп, 1 класска көчле долкын булып, иңне иңгә куеп, Уфа баш кылабыз. 84-нче татар гимназиясына җыелдылар. Дөртенче татар гимназиясының директоры Равил Идрисов ниятләр, максатлар һәм алдагы елдагы хезмәт офыклары хакында үзенең планнарын, фикерләрен әнә шулай бәян итә. Уфа шәһәренең 84-нче татар гимназиясе яңа уку елына әзер. Бүген без 1 класска 1792 баланы кабул иттек. Һәм инде bütün мәктәпнең педагог коллективы бу балаларга белем бирүгә әзер. Әйтүемчә, безнең яңа федераль дәүләт стандартлары буенча без инде ил буенча булган программа белән эшлибез. Безнең мәктәп монарга әзер. Яңалыклардан әйтәсебез килә инде хезмәткә тәрбия бирүне арттыру бу елны. Монарга безнең күп чаралар кулланачакбыз. Һәм инде илдә барган вазгиятка карап инде без исәп калабыз. Патриотик тәрбия бирүне тагын да арттырабыз. Күп кенә безнең ветераннарыбыз белән очрашу һәм бүгенге көндә булган мобилизациядән кайткан әти-әниләр белән балаларында тәрбия эшләре алып барылачак. Һәм инде 6-11 классларда профессиональ белем бирү буенча аерым дәресләр керәчәк. Һәм без балаларны тормышка әзерләүне олдыбызда торган зур бурычларның берсе итәбез. Тагын берсе инде безнең бүген югары классларда ОБЖ дибез русча әйткәндә инде һәм илне саклау фәненә ныклы базаны булдырып, киләсе елдан инде кертүне башлаячакбыз. Безнең гимназиядә татар теленә һәм аның мәдәниятен өйрәнү буенча күп игътибар бирелә. Бездә 12 ел инде театраль студия символ исемендәге эшләп килә. Безнең балаларыбыз шуннан да сахна йолдызлары булырга
әзір булалар. Шулай ук менә 10 ел инде безнең Фәрзәлия һәм Денис Ибрагимовларның җитәкләгән бию ансамбле бик яхшы үзенең нәтиҗәләрен күрсәтә. Безнең гимназия гына түгел, район һәм Уфа сәхнәләрендә үзләрен күрсәтәләр. Шуның өчен инде балаларда милли рухны тәрбияләү буенча күп эш башкарыла. 84-нче татар гимназиясының милли рухы һәм авазы булсын өчен гайрат итүче хезмәткәрләре Лениза ханым һәм Символ Бануддиновлар халкыбызны сәламләделәр. Күрешеп яшик, йөрешеп яшик, эй газиз туганнарым, кадерле дә, якында сез, йөрәктә булганнарым. Мәктәп балалары шатлык һәм куаныч җаннарына бер рәхәт тойгы белән милли җырларыбызны, биюләребезне кабул иттеләр. Гомерләрне бергәләп үтик әле, бер бирелгән гомерләрнең кадерен белик әле. Тиз укыла гомер китабының серле битләре, һәр көне кадерле, һәр сәгате, һәр мизгелләре. Юк, белмибез кая алып бара язмыш җепләре. Тик тыңла, йөрәгеңне күрсәтер юл ишекләрен. Гомерләрне бергәләп үтик әле, бер бирелгән гомерләрнең кадерен белик әле. Гомерләрне бергәләп үтик әле, бер бирелгән гомерләрнең кадерен белик әле. Язмышның агачына һәр көн шифалы сулар, гөл җимешләре белән күмелер алдагы юллар. Яхшы гамәл шул чак җылытыр кояш нурлары, зур бәхет көттерми кабат сузар сиңа кулларың. Гомерләрне бергәләп үтик әле, бер бирелгән гомерләрнең кадерен белик әле. Гомерләрне бергәләп үтик әле, бер бирелгән гомерләрнең кадерен белик әле. Гомерләрне бергәләп үтик әле, бер бирелгән гомерләрнең кадерен белик әле. Гомерләрне бергәләп үтик әле, бер бирелгән гомерләрнең кадерен белик әле, бер бирелгән гомерләрнең кадерен белик әле, кадерен белик әле. Әйтергә кирәк, 84-нче татар гимназиясе хөкүмәтебез җитәкчеләренең дә игътибары үзәгендә.
Хотелось бы поздравить всех первоклассников с поступлением в первые классы наших прекрасных школ. Конечно же, помимо первоклассников, поздравляем всех наших учеников, их родителей, которые продолжают обучение, продолжают получать знания, получать хорошие оценки и стремиться к чему-то очень хорошему, светлому. Конечно же, каждый, пускай ученик, учится на самые отличные оценки, родители всегда им гордятся и достигать самых-самых выдающихся результатов. Сил и здоровья! Исәнмесез минем шаян дусларым. Бүген белем бәйрәме. Сез беренче тапкыр мәктәп бусагасына аяк бастыгыз. Сезгә укуыгызда уңышлар, ныклы сәламәтлек телисем килә. Әнә шулай 1 сентябрь гыйлем ва мәгариф көне Уфа баш калабызны нурландырды. Инде бүгенге программабыз озагына якынлашты. Сезләргә тагы да шәрифият, кадр-хөрмәт, гыйлем, мәгърифәт içinde yaşaውлар. Нәкъ ислам дөньябызда баян ителгәнчә без ислам дөньясында дан дәрәҗә, гыйлем, мәгърифәт гүзәллекләренә ия булган милләт балалары. Бу җиһанда кылган эшләребез изге булсын, мәңге яшәсен улуг халкыбыз.